Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Үсеш юллары. Мишелда Татарстан президенты каршындагы эшмәкәрлек советы катнашында киңәшмә булды. Раскольников урамында җәүле кишүе юк. Юл аша чыкканда шәһәрдәшләр үзләренең сәламәтлекләрен куркыныч астына куя. Урынга Ләйсән Ханова чыкты. Елгада автомобиль, аның хәтта тәрәзәләре дә юк. Платинага ул каян килеп беләккән. Урынга Лилия Гатина чыкты. Эшмәкәрлек һәм хакимият органнары вәкилләре бер өстәл артына җыелды. Чалдашлыклы климатны үстерү буенча республика күләм системаны гамәлгә кертү кысаларында киңәшмә узды. Аны Татарстан Республикасы президенты каршындагы эшмәкәрлек советы гамәлгә ашыра. Бизнесменнар, предприятие җитәкчеләре һәм үз мәшгульлек вәкилләре җирле хакимият органнары белән бергә фикер алышты. Теманы Мәрьям Файрушина дәвам итә. Могу помочь в продвижении, подсказать, что, как проконсультировать. Вот, у меня тоже очень много знакомых предпринимателей, самозанятых. Әлеге стратегик киңәшмәдә 50-гә якын кеше. Алар 5 төркемгә бүленгән. Кеше бизнес, үз мәшгульлек, төзелеш, сәнәгать предприятиеләре һәм Тосырның сәнәгать парклары. Аларның берсендә шәһәр мэре Нуил Мәгдиев та катнаша. Танышу этабыннан соң төрле биремнәр үстендә эш башланды. Төркемнәр билгеле бер вакыт эчендә куелган сорауга җавап бирергә тиеш. Что мешает нам, бизнесу, представителям бизнесу и органам власти сегодня производить больше продукции, услуг и зарабатывать больше? Киңәшмәдә катнашучыларга киеренке режимда 3 сәгать буе эшләргә туры килде. Әлеге очрашулар эшмәкәрләр юлында еш очрый торган һәм иң кискен торган проблемаларны ачыкларга, аларны хәл итү юлларын табырга ярдәм итә ди шәһәрдәшләр. 3 главных вопроса это вот было неправильное законодательство регулирования, нет, без правил игры, неправильное регулирование законов, это высокий процент по кредитам и 719-е постановление, которое заставит нас сейчас отчитываться перед Минпромторгом о нашей продукции, которая произведена именно на территории Российской Федерации. Есть постановление, а инструментов нет. Эшмәкәрлекне үстерү буенча киңәшмәләр республиканың 15 районында уза. Аларның һәр берсендә яңгыраган фикер, тәкъдимнәрне исәпкә алып, юл картасы ясалачак. Дорожная карта, она не про все, она про конкретно, про то, что можно сделать в течение года в муниципалитете ресурсами предпринимателей, муниципальных органов власти на территории. И она уникальна для каждого района, потому что для каждого района бизнесу нужны разные мероприятия. Юл картасында билгеләнгән чаралар киләсе ел дәвамында гамәлгә ашырылачак. Мәрьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Юл аша чыгу куркыныч, көн сайын сәламәтлеккә куркыныч яный. Шәһәрдәшләр Раскольников урамына игътибар сорый. Анда берничә урында җәяүле кишүе юк. Тиешле юл билгеләре дә куелмаган диялар. Ләйсән Ханова дәвам итә. Безнең иҗат төркеме эшләгән арада көчле яңгыр ява иде. Хәтта шундый шартларда да биредә халык күп йөри. Куркыныч участок Раскольников урамында 38-нче комплекс белән Чаллы-Яр поселогы арасында урнашкан. Шәһәрдәшләр юлны кагыйдәләрне бозып чыгарга мәҗбүр. Биредә юлга тротуар да килеп тоташа. Бу исә кешеләрне ялгыштыра. Күпләр анда җәяүле кишүе дип уйлап, нәкъ биредән чыгарга тели. Нәтиҗәдә гомерләрен куркыныч астына куялар. Да, опасно, потому что некоторые водители не смотрят на пешехода и едут своим ходом. Приходится ориентироваться и на водителей, и на ситуацию. Гүзәл Гарипова бу районда 10 еллап яши. Проблема кибет ачылгач тагын да кискенләште ди ул. Юлның зебрасы булмагач, әзрәк куркыныч. Куркыныч үзем өчен генә түгел, балалар өчен. Менә олы кешеләр җыри, менә кайбер чакны үзем карап торам, олы кешеләр менә туктап торалар, авыр сумкалар белән чыгалар. Кайбер водительләр менә чыгаралар, туктыйлар, кайберләре менә, конечно, карамыйлар. Ишалар. Хәлгә ачыклык кертергә теләп, без юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясына мөрәҗәгать иттек. В связи с тем, что на сегодняшний день со стороны 38-го комплекса расположен выезд подземных гаражей, на данном участке необходима частичная реконструкция дороги в целях строительства тротуара и подхода к пешеходному переходу. Информация о необходимости обустройства пешеходного перехода на данном участке направлена в исполнительный комитет города. Чираттагы тукталышыбыз Биляев проспекты һәм Раскольников урамы чаты. Шәһәрдәшләр монда да тәртип җитми дигән фикердә. Менә бу участокта шундый ук проблема. Күргәнегезчә, җәяүле юлы килә, ләкин бу урынга зебрада ясалмаган юл билгеләре дә куелмаган. Юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясында хәбәр итүләренчә, урынны тиешле таләпләргә туры китерү кирәклеге турында мәгълүмат башкарма комитетка тапшырылган. Проблема ел ахырына кадәр хәл ителер дигән ышаныч бар.
Эсенханова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Қызықлы һәм үзенчәлекле табыш Шалтывының кайнар элемтәсенә Кама 2 бакчачылык ширкәте вәкилләре мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренә караганда, берничә атна элек Кама буенда хуҗасыз автомобиль барлыкка килгән. Машина инде шактый озак су буенда тора диялар. Лилия Гатина сюжеты. Хәзер инде машина хуҗасызга охшап беткән. Аның тәгәрмәчләрен салдырганнар, руль һәм фаралары да юк. Салоны тулы су. Автомобильне Түбән Кама ГЭС плотинасыннан ерак түгел иң башта ял итүчеләр күреп алган. Бу хәл инде август башында ук булган. Машина башта яр буенда иде ди күрүчеләр, ә хәзерге вакытта ул су эчендә тора. Шәһәрдәшләр машина хуҗасын табырга омтылган. Социаль челтәрләрдә бу табылдык турында пост урнаштырганнар. Тик файдасы гына булмаган. Машинаның хәтта теркәлү номеры да юк. Аның каравы автомобильне запчастларга дип сүтәргә теләүчеләр табылган. Автомобильнең тәрәзә пыялалары юк, эчендә берни калмаган. Әлегә машинаның төсен һәм маркасында билгеләп була. Безнең иҗат төркеме бу автомобильне елгадан чыгару һәм алып китү өчен кая мөрәҗәгать итәргә кирәклеген ачыкларга тырышты. Юл иминлеге дәүләт инспекциясендә дә, шәһәрнең ичке эшләр идарәсендә дә ярдәм итә алмадылар. Чөнки хуҗасы ризалыгыннан башка машинага тияргә ярамый. Моның өчен шәһәрдәшләр полициягә гариза белән мөрәҗәгать итәргә тиеш дип аңлаттылар безгә. Шул ук сорау белән без Татарстан буенча табигатьне саклауга күзәтчелек идарәсенә мөрәҗәгать иттек. Белгечләр хәлне ачыкларга һәм якын арада җавап бирергә вәгъдә бирделәр. Лилия Гатина, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. 28 августта Татарстанның күп функцияле үзәкләрендә бакча амнистиясе шартларын аңлату буенча махсус акция оештырыла. 2019 елның 2 августында федераль законга үзгәрешләр кертелде. Алар нигезендә бакчачылык участокларында төзелгән торак һәм бакча йортларын рәсмиләштерүнең гадиләштерелгән тәртибе яңартыла. 2021 елның 1 мартына кадәр бу категория күчемсез милек объектлары өчен рөхсәт документлары таләп ителми һәм төзелеш башлану турында җирле үзидарә органнарына хәбәр итү зарурлыгы да юк. Акция кысаларында күп функцияле үзәктән чыкмыйча гына җир кишәрлеген ызанлауга яки йортның техник планын ясатуга заказ бирергә мөмкин булачак. Үзең белән тиешле документлар алып килү мөһим ди белгечләр. 27 августа по всей Республике Татарстан во всех филиалах МФЦ пройдет крупномасштабная акция, где сотрудники МФЦ и сотрудники БТИ будут разъяснять изменения, которые произошли в дачной амнистии, а также различные вопросы. Также заявители смогут задать вопросы свои, касающиеся межевания, технических планов и различных услуг. Муса Җәлил исемендәге үзәк китапханәдә шулы язучылары белән очрашулар дәвам итә. Алар тамашачыларны соңгы әдәби әсәрләр белән таныштыра, үзләре иҗат иткән шигырьләрен укый. Үзәк китапханә профессиональ язучыларны һәм яшь авторларны берләштереп торучы урын. Әдәби очрашулардан тыш, үз көчләрен шигърият өлкәсендә сынап карарга теләүчеләр өчен биредә Ләйсән әдәби иҗат берләшмәсе эшләп килә. Миңа бик ошый. Анда язучылар йөри, күп фикерләр ишетәсең. Берләшмәбез бик матур. Күп кешеләр йөри, күп шәхесләр белән танышам, белешәм, аралашам, Аллага шөкер. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Салон профессиональной одежды «Профстайл». Это модная и комфортная одежда для работников медицины и сервиса. Салон «Профстайл». Ваш гид в профессиональной моде. Торгово-выставочный комплекс «Тулпар». 3-й этаж, павильон номер 2. Скачай приложение такси aska.su. Настрой свой тариф.